Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Искә төшерегез әле, һөнәрегезне озак сайладыгызмы? Әллә балачактан ук максатчан рәвештә мин менә шушы һөнәр иясе булам дип кырт кистегезме? Мин дөрес юлдамы икән? Аллаһ разый микән минем эшләгән эшләремнән дигән сорауларны үзегезгә еш бирдегезме? Кәсепнең иң яхшысы хыянәтсез булган сәүдә һәм кешенең үз кул көче белән тапкан малы диелә хәдистә. Бүгенге тапшыруыбызның каһарманы нәкъ шул кәсепкә ия. Без бүген дизайнер, кием кибетенең креатив директоры Алия Гыймадиева белән танышырбыз. Без бүген Алияның искитмәле матур һәм зәвыклы кибетендә кунакта һәм минем өстемдә Алияның иҗат җимеше. Ассаламу алейкум, Алия. Алия, шушындый матур күлмәкләр сата торган кибетне ачырга нәрсә илһамландырды, нәрсә этәргеч бирде сиңа? Бу эшне башкарып җибәрүче кеше ул минем әнием. Чаллы җәмәгате аны күбрәк Гөлфия ханым дип белә. Һәм мин кичкенәдән тукымалар арасында үстем. Аның эшен күреп, ул вакытта әле киемнәр, озын ябык киемнәр булмаганга күрә, аның менә шундый кичкенә генә ательесына бик күп мөселман хатын-кызлары килә иде. Һәм инде шунда матур күлмәкләрне, әни теккән матур күлмәкләрне күреп, алар безгә шуңкадәрле күп теләкләр тели иделәр, дуалар кыла иделәр. Һәм бу бөтен сүзләрне ишетеп, без әни белән нык шатлана идек, дәртләнә идек. Менә шундай атмосферада үстем. Бу ательеда мин бик еш була идем. Шунда инде чалбар кыскартырга, үлчәмнәр алырга, кием модельләр ясарга өйрәндем. Димәк, инде син әниеңнең юлын дәвам итүче шулай бит? Әйе. Алия, шушындый матур күлмәкләр теккәндә нинди ният белән эш итәсез? Ниятебез элеккегечә үзгәрмәде. Ул инде барыбер хатын-кызларга матур, күркәм күлмәкләр тегү. Иң мөһиме инде мөселман дин кануннарына туры китереп. Алия, менә бит әле ул тегү бер бизәү киемне һәм инде аны уйлап чыгару, фасонын булдыру, ул бит инде бөтенләй башка төрле юнәлеш, шулай бит. Дизайнерлык турында да сөйләшеп алыйк әле. Ансы да минем кечкенә чагымнан башлангандыр, чөнки әни күп тапкыр миннән ярдәм сорый иде, ниндидер кием ясаганда, апаларга булышканда, һәм мин үземне шунда инде кичкенә дизайнер итеп хис итә идем. Шуннан башлангандыр дип уйлыйм. Аннары соң инде уку йортларына кереп, гыйлем алдым һәм шуның белән барлык тормышым бәйле булды. Алия, менә шушындый зур матур кибет ачу ул сезнең өчен керем чыганагымы, яисә инде күңел кушуы буенча эшлисезме? Бу эштә безнең бөтен гаиләбез катнаша, әти-әнием дә, ирем дә. Һәм әлбәттә безнең өчен иң мөһим булган ул Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешү максаты нияте. Алия, димәк, инде менә син бу эшне үзең генә алып бара алмассың, сиңа авыррак булыр да, шулай бит. Биредә инде әти-әниең дә, тормыш иптәшең дә кайнагач, аларның син терәген, ярдәмен тоясың. Әлбәттә, аларга бик зур рәхмәт. Алар булмаса, бу кадәрле уңышка ирешеп булмас иде. Алия, чыннан да сезнең эшегез бик кызыклы, бигрәк тә хатын-кызлар өчен. Зур рәхмәт сезгә, безгә хатын-кызларга көн саен шулай матур булырга ярдәм итүегез өчен. Һәм инде үзегезнең эшегездә әти-әниегезнең ярдәмен тою, ул инде икеләтә бәхеттер минемчә. Шулай.
Алия, инде дини тормыш турында да сөйләшеп китербез. Дингә ничек аяк бастың, гомумән гаиләдә дини тәрбия биреп үстерделәрме? Әйе, диндә мин шулай ук кечкенәдән әти-әниләрем дә, әби-бабайларым да барсы да, әлхәмдүлилләһ, намаз әһелләре. Рамазан айларында кечесе дә, олысы да барыбыз да җыелышабыз, инде бергә авыз ачабыз, корбан чалабыз. Яулыгымны 15 яшемдә бәйләдем. Ә ул көнне хәтерлисеңме, Алия? Яулык бәйләп, урамга чыкканыңны. Әйе, әлбәттә, миңа калса һәрбер яулык бәйләгән кыз ул көнне үзенең исендә тота. Мин 1 сентябрьгә яулыгымны бәйләп, үзем тудырган образда, костюмда бардым һәм ул көнне миңа калса һәрбер кеше миңа караган сыман тоелды. Шулай нык күп хисләр кичердем. Алия, ә ниндирәк хисләр иде ул? Бу көнне миңа калса барлык хисләрдә кичергәнмендер. Монда горурлык та, оялу хисе дә, шул ук вакытта рәхәтлек хисе дә булды. Субханалла, бик күркәм гаиләгез һәм инде мин шуны искәртеп үтәсем килә. Син бит әле шулай ук балаларны да үзеңнең зауыкка туры килтереп киендерәсең. Бу махсус шулаймы? Үзеңнең зауыкны балаларда да тәрбияләргә тырышасыңмы? Әйе, әлбәттә, нәрсә генә өйрәтергә теләсәң дә, балалар барыбер үрнәкне әти-әнидә күрә. Шуңа күрә без ниндидер бер стильдарак киенергә тырышабыз. Ул инде бәйрәмнәрдә күбесенчә. Булай мин балаларыма ирекне үзләренә бирәм. Инде олы кызым, минем 3 кызым бар. Олы кызыма 5 яшь. Ул инде үзе балалар бакчасына барганда образларын сайлап куя һәм инде үзе хәл итә, нәрсә киергә анарга, нәрсә белән анарга, туры китергә. Алия, менә кызлар белән кием сайлау мәсьәләсендә карашлар туры килмәгән чираклар буламы? Әйе, әлбәттә, ул һәр көн сайын була диярлек. Ләкин минем кызым шул кадәрле үз сүзле, үз карашлы бала. Мин анарга каршы торырга каршы тормыйм. Димәк, инде бу чиракта Алия яраклаша балаларга, шулай бит? Алия, ә менә әни кеше буларак әйтәле, бала тәрбияләгәндә нәрсәләргә нигезләнергә кирәк, ничегрәк итеп тәрбиялисез балаларны? Бүгенге заман баласын. Иң беренче ул мәхәббәт, баланы бала итеп күрә белү, уңышка ирешәме, юкмы, анардан мәхәббәт кеше үзгәрмәскә тиеш. Алия, үзегезнең генә гаиләгә хас традицияләр бармы? Әйе, әлбәттә, ул инде иң беренче дин гыйлемнәре өйрәтү һәм икенче төп традиция гаиләдә без татар телендә генә сөйләшергә тырышабыз. Субханалла, әмнә балаларыгызның, кызларыгызның кызыксынуларын сөйләп китегез әле. Кайларга барасыз? Аларның да дизайнер булырлык ниятләре юкмы, хыяллары юкмы? Ул бит инде барыбер сизелә. Әйе, әлбәттә, минем кызларым кибеткә килергә шулай нык яраталар. Балалар бакчасына барганда, әйдәгез инде кибеткә, сабырга кирәк дип әйтәләр, кибет исемен дә беләләр. Тагын яраткан әйберләреннән инде ул чит илләрдә менә диңгез аларга нык ошады, бу җәйне баргач, алар шул кадәрле тәэсирләнделәр. Һәм чит ил генә түгел, алар шулай бик нык авылга да кайтырга яраталар, әби-бабаларын күреп. Аларның инде шулай ук намаз укыганнарында кабатлыйлардыр әле, шулай бит? Әйе, бөтенсе дә тезелеп басалар һәм кабатлыйлар, нәрсәдер укыган булалар. Бу күренеш нык күңелле минем өчен һәм мин нык шатланам. Әлбәттә, инде иң бәхетле бала ул әти-әнисе һәм әби-бабасы булган балалардыр инде. Әйе, килешәм. Нәкъ шушы урында безнең Алия, безнең тормыш иптәше Раилдән бүгенге героинебез хакында фикерләр ишетәсе килә. Беренчедән, Аллага шөкер, без Алия белән инде 9 ел таныш һәм 7 ел безнең гаиләбезгә инде әлхәмдүлилләһ булды, 7 ел булды. Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Бу чынлап та Аллаһның зур бүләге дип саныйм мин, чөнки без бер авылдан булсак та, бер-беребез белән таныш та түгел идек, әниләребез дә бергә укыган. Шуңа карамастан бер-беребезне бөтенләй белмидек һәм шул факторлар белән танышкач дип әйтим инде, ничек, әниләребез бергә бер авылдан ул безне ничектер якынайтып җибәрде. Һәм беренче көннән мин инде бик гашыйк булдым. Һәм азак та үтмәде, без әлхәмдүлилләһ инде өйләнештек. Никахта бик күп дугалар кылдылар безгә, балалар сорадылар, менә никах видеоларын карыйбыз. Бөтенесе безгә бала да бала тели. Һәм менә әлхәмдүлилләһ яшь булуга карамастан безнең инде 3 кыз үсә. Алла бирсә малайлар да булыр әле дип өметләнеп торабыз, иншаалла. Һәм безнең тормышыбызны 2 этапка бүлеп буладыр. Беренчесе без Алия белән чит илдә яшәп алдык. Балаларсыз этап дип әйтик. Һәм икенче этап ул инде балалар тугач.
Әлбәттә, балалар тугач ниндидер авырлыклар килде. Чөнки мин дә бер бала гаиләдә, ул да бер бала. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә бер бала артыннан икенчесен бирде, икенчесе артыннан өченчесен, бер юлы килделәр алар. Әлбәттә, безгә авыр булды. Менә эшне дә һәм гаиләне дә бер тигез алып барырга. 1-2 ел без шушы коллеяга кирдек. Һәм инде Аллаһка шөкер, әбиләрнең ярдәмнәре белән инде минем әнием, Алиянең әти-әнисе белән шушы коллеяга кирип киттек һәм инде менә хәзер эшебезне яңа көч белән башлап җибәрдек, әлхәмдүлилләh. Алиянең көчле яклары ул инде әлбәттә ул безнең фирмабызда креативный директор булып тора. Дизайн, киемнәрдән алып кибетләргә кадәр бөтен матурлык нинди менә күренә, ул бөтенесе Алия шау итә. Һәм ул ягы чынлап та бик көчле һәм бер качан да менә мин 9 ел буе беләм, Алия бер качан да бер кемнән дә татарча әйтергә копировать итми. Ул күрә, ул эшли башкача. Менә кешеләр бер төрле эшлиләр, ул гел тырыша башкача эшләргә. Аның күрүе бар, шу матурлыкны күрүе бар. Менә бу Алиянең профессиональ яклары белән мин чынлап та горурланам һәм ышанам шушы әйбер. Иншалла безнең менә бу тандем бик зур әйбергә Алла бирсә әйләнер дип ышанып калам инде, Алла бирсә. Һәм әни буларак, әлбәттә, бер юлы эшне дә һәм гаиләне дә алып бару ничек кенә җиңел дисәләр дә ул җиңел түгел. Аның авырлыклары да бар, әмма дә ләкин без тырышабыз гаилә белән эшне бүлмәскә. Границалар безнең ничектер юк ул гаиләдә. Безнең эш тә, гаилә дә ничектер бергә ул. Балаларыбыз да безнең белән беренче балабыздан Сәмиядән башланды. Ул безгә ярдәм итте инде кибетне ачарга, иң беренче кибет Казанда. Ул безнең белән бергәләшеп, икенче кызыбыз безгә Мәскәүне ачканда безнең белән иде, өченче кызыбыз менә шушы матур кибетебезне ачканда инде безнең белән булды. Һәм алар балалар бакчасына эчкә кадәр, аннары алар шулай ук безнең белән кибеттә күрәләр сатуны, күрәләр алуны, күрәләр ничек күлмәкләр туа, ничек тукымалар сайлыйбыз, барсында Аллаһка шөкер күреп үсәләр. Һәм дә киләчәктә Алла бирсә, алар да шушы эшебезне дәвам итерләр дип ышанып калабыз. Алия, синеңчә хатын-кызның төп миссиясе нәрсәдә ул? Минем өчен инде иң мөһиме эш белән гаилә арасында урталык табу һәм үз-үзең белән гармонияда булу. Чыннан да хатын-кыз бәхетле булганда, әйләнә-тирәдәгеләр дә бәхетле була дигән сүз. Алия, бик зур рәхмәт кунак итүегез өчен безне һәм инде Татарстанда мөселман бренды булдырып, хатын-кызларыбызны тагы да ямьлерәк, матуррак итүегез өчен. Рәхмәт. Биш нәрсә килгәнче башка бишнең кадерен бел. Үлемең килгәнче терек булуыңның, хасталык килгәнче сәламәтлегеңнең, мәшгуль булганчы буш вакытыңның, картлык килгәнче яшьлегеңнең, фәкыйрлек килгәнче байлыгыңның. Менә ул чын хәзинәләр. Аларның кадерен белгән кеше үзе үк хәзинә. Бүгенге героинябызда чын хәзинә. Алия безне үзенең тыйнаклыгы һәм сәләте белән сокландырды. Әлеге тапшыру сезнең өчен дә илһам чыганагы булса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.